Март ayında qar üstünde quyosh nurlari uyata, yaz kile qarşı alığız degan xabar tarata. Biz bilemiz жылы yazның иң birinchi bayrami, әниләр, әби апалар, хатын кызлар bayrami. Әни безне тудырган, әни безне үстергән, анасы тагымырlıkка җитә торган көч биргән. Авыштан янда тора ул, төн буе керфек какмый, үз саулыгын да кызганмый, ул безне яклый, саклый. Чәчәктә матур булса да, барлык шаккатырлыгы. Әниемнең күзләрендә дөньяның матурлыгы. Әнием, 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 тау җирдә назлы кулларың. Әнием, тик сиңа багышлап җырлыйлар яраткан улларым. Әнием, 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 тау җирдә назлы кулларың. Әнием, тик сиңа багышлап җырлыйлар яраткан кызларым. Кояшның яктылыгыннан турасы югап тора. Әниемнең нурлы йөзе кояштан да яктыра. Әнием, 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 тау җирдә назлы кулларың. Әнием, тик сиңа багышлап җырлыйлар яраткан улларым. Диңгезне шиксез киң диләр, беләм алай түгелен. Барлык диңгезләрдән дә киң әниемнең күңеле. Әнием, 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 таң җирдә назлы кулларың. Әнием, тик сиңа багышлап җырлыйлар яраткан кулларың. Әнием, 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 таң җирдә назлы кулларың. Әнием, тик сиңа багышлап җырлыйлар яраткан кызларың.